Bu beyram birinci meşette başlana, ondan sonra indi ol devam ite yurtlarımızda, bizning hala jifitlerimiz bu kunda bina peremeşler, şöyle kuştuğuzları, sujetdaga mana şunday peremeş bolsa bizga bek köңелле була инде. Балаларга бүләк бирсәк, алар bu гаетне исләрендә калдыралар. Siz үзегез чыннан да халык белән актив эшлисез дип әйтер идем. Сезнең хәтта Instagramда үз аккаунтыгыз да бар, һәм белүемчә сезгә халык бик еш яза. Гадәттә халыкны нинди сораулар борчый? Иң күп килгән сорау гаилә проблемасы. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. 20 июль көнне мөселманнар өчен бик кадерле булган бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаете билгеләп үтелде. Шул уңайдан бездә бүген кунакта күренекле дин эшлеклесе Рамил хәзрәт Юнус. Хәерле көннәр, исәнмесез? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сезне тапшыруыбызда эшләүче коллектив исеменнән әлеге матур бәйрәм белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәм әлбәттә инде матур тормыш теләп калабыз. Бик рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә шундый зур теләкләр, эшегездә уңышлыклар, гаилә тормышларында бәрәкәт, сәгадәт бисен, тәннәрегез сихәтле, малларыгыз бәрәкәтле һәм җаннарыгыз тыныч булсын. Амин. Бик зур рәхмәт. Сезгә беренче сорауым шундыйрак булыр. Корбан бәйрәме көннәрендә корбан чалуның мәгънәсе нидә? Корбан чалу менә безнең бит татар телендә шундый сүз бар. Менә мин корбан итәм. Мисал өчен балалар ниндидер бер гыйлем алу өчен мәктәпне укып бетерәләр, алалар аттестат, алар үзләренең бала чакларын, ничектер вакытларын корбан итәләр гыйлем алу өчен. Йөрегә була бит урам буйлапта, әмма алар утыралар мәктәптә. Шулай ук менә без керәбез юқары уку йортларына. Шушы дипломны алу өчен, әйтик, ниндидер бер зур дәрәҗәгә ирешү өчен biz дә үзебезнең күп кенә вакытыбызны, сабырлыгыбызны, түземлегебезне корбан итәбез шушы гыйлем өчен. Ягъни кеше тормышында ул корбан итү бар. Ниндидер бер дәрәҗәгә ирешү өчен. Әйтәләр бит, чәчмичә син уңыш җыя алмыйсың. Башта чәчәргә кирәк. Ул сәүдәдә шулай. Башта син үзеңнең сәүдәңә акча кертмичә, син аннан табыш ала алмыйсың. Һәм менә бу да Аллаһы Тәгаләнең мәхәббәтенә, аның якынлыгына, менә синең дугаларың аңа ирешүенә, бу дөньяның бәрәкәтле булып яшәүенә син үзеңнең малыңнан корбан итәсең Аллаһ ризалыгы өчен. Бу бит зур акча түгел, бер караганда. Елга бер мәртәбә. Бүген инде аның бәясе әйтик 10 мең дип әйтсәк, уртача бәясе 1 ел буена Аллаһ Тәгалә безгә ничә сум акча бирде икән? Шуны санап чыгарсак, һәм без бер көнне Аллаһ ризалыгы өчен корбан чалып, һәм әле ул Аллаһның үзенә ирешми дип әйтте. Шуның эштән икесен без мискин факирләргә, туганнарга әләшсәк, менә бу безнең күп кенә гынахларыбызның кичерүенә бер сәбәп була. Үзебезнең менә тормышыбызга һәм малыбызга, акчабызга бәрәкәт иңә. Шуңа күрә корбанның аның бәрәкәтен һәм файдасын санап бетерергә мөмкин түгел. Менә корбанны бүлү турында әйтеп киттегез. Менә аны ничек итеп дөрес белергә? Беренчедән әйтергә кирәк, әгәр дә мохтаҗ кеше үзенең менә акчаларын җыеп корбан чалды икән, әгәр дә ул шул сарык итенә үзе мохтаҗ икән, факир кеше шушы бөтен сарыкның итен үзе дә куллана. Аллаһ Тәгалә аңа мәҗбүр рәвештә кушмый бүл дип. Бүлү ул бераз гына хәлле кешеләр өчен. Әгәр дә адәм баласы инде шул ук мөселман кешеләре чалалар икән, һәм аларның әле маллары бар, бу иттән ул бик мохтаҗ түгел. Ул вакытта ул яки шушы чалган сарыгыннан итеннән бөтен туганнарын, күршеләрен, дусларын чакырып бер аш үткәрә.
Әгәр дә ул аш үткәрми икән, ул вакытта инде ул эштән берен үзенең гаиләсенә калдырыр, эштән берен туганнарына өләшер һәм эштән берен ул ерак кешеләргә, күршеләренә һәм белгән хәлләре авыррак булган кешеләргә өләшсә хәерле була. Әмма менә бу өләшү ул теге мәҗбүри түгел. Ул сөннәт гамәл, пәйгамбәребезнең сөннәте. Ничек иттереп бүлергә хәерлерәк булуын хәтта кеше үзе дә билгеләргә мөмкин. Шуңа күрә бу бездән Аллаһ ризалыгы өчен кылган шундый бер изге гамәл булып санала. Менә шундый сорау килеп туды әле миңа. Менә әлеге корбан итен башка милләт вәкилләренә бирергә, өләшергә ярыймы? Әлбәттә, безнең яныбызда, күршеләребездә шундый күптәннән бергә яшәгән, дуслашып яшәгән башка дин әһелләре дә бар икән, алар мохтаҗ икән. Әлбәттә, без аларга да өләшәбез. Хәтта менә кай вакытта ятим балалар бар. Без аларның милләтен, без аларның телен, без аларның гырыф-гадәтләрен дә бит сорашмыйбыз. Мохтаҗ икән, без аларга бирәбез. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәаләнең бу ризыгы һәрбер кешегә дә бер бәрәкәт булып, аларга бер файда булсын дибез. Иншалла, алар да мохтаҗ икән, без бу җир йөзендә булган барча тереклек ияләрен, Расулебезнең шундый бер хадисе бар, ул әйтә, бу җир йөзендәге барлык тереклек ияләренә рәхимлек кылсагыз ди, Аллаһ Тәалә сезгә үзенең рәхимлеген бирер ди. Шуңа күрә бу безнең тарафтан бер изгелек, рәхимлек булып санала. Хәзер идек бергәләп Корбан гаете уңаеннан әзерләнгән сюжетны карап үтик, аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Корбан сүзе гарәп телендә якынаю дигән мәгънәне белдерә. Хәзерге вакытта бу сүз Корбан гаете көнендә чалына торган сыер, сарык, кәҗә, дөя кебек хайваннарга карата кулланыла. Әгәр дә кеше бу хайваннарны Аллаһ ризалыгы өчен чалса, ул Аллаһка гыйбадәт кылган булып чыга һәм аның рәхмәтенә, ризалыгына якыная. Аллаһ Тәгалә андый кешене ярата башлый һәм бу гамәле өчен аны кыямәт көнендә җәннәткә кертә. Бәйрәмнең барлыкка килү тарихы аеруча да кызыклы. Аллаһ Тәгалә ике пәйгамбәрне зур сынау белән сыный. Ибраһим пәйгамбәрдән улы Исмәгыйльне корбан итүен үтенә. Икесе дә зур сабырлык күрсәтәләр, шулай кирәк дип кабул кылалар. Ибраһим пәйгамбәр улын корбанлыкка китерергә әзерләнә. Тик ахырда Ходай аларны бу эштән азат итә. Корбан итәр өчен Исмәгыйль пәйгамбәр урынына бер сарык җибәрә. Шуның белән ул адәмнәрне корбан итүне тыя һәм җанварларны корбан итәргә тәкъдим итә. Кеше каны акмасын ди. Шушы вакыйганы истә тотып, мөселманнар Аллаһ Тәгаләгә ел саен корбан китерәләр. 2001 елда бу дата 20 июльгә, сишәмбегә туры килә. Мөселман календаре буенча Корбан гаете Зөлхиҗҗә аеның 10-нчы тәүлегендә билгеләп үтелә. Төгәлрәк әйтсәк, дүшәмбе көнне кояш баегач Корбан бәйрәме башлана. Бәйрәм уңаеннан уздырыла торган барлык төп чаралар, гает намазы, вәгазьләр, Корбан чалу сишәмбе көнне уздырыла. Татарстанда һәм Россиянең мөселманнар күп яшәгән кайбер төбәкләрендә 20 июль ял көне дип игълан ителде. Елга бер килә торган улы бәйрәмебездә, Корбан гаетендә үзара үпкәләшкән кешеләрнең дуслашулары бик хуплана. Аллаһ Коръәндә Кәүсәр сүрәсенең 2нче аятында Раббың ризалыгы өчен намаз укы һәм ятимнәрне вә фәкыйрьләрне ашатыр өчен корбан чал ди. Аллаһ ризалыгы өчен чалган корбан итеннән ризыклар әзерләп, бер-беребезне сый-хөрмәт итик. Корбан итен мохтаҗларга, фәкыйрьләргә өләшеп, аларның күңелләрен күтәреп, әҗер-савапларга ирешик. Корбан гаете мөбарәк булсын. Бәйрәм итүнең тәртипләре турында да сөйләшеп үтәсе килә. Корбан гаетен ничек үткәрергә кирәк? Ялгышмасам, бәйрәм инде кичтән, Гарәфә көненең ахшам намазыннан соң башлана дип беләм. Ялгышмыйммы? Иә. Чөнки гает алдыннан бит инде Зөлхиҗҗәнең 9-нчы көне ул Гарафа көне булды. Ул үзенә күрә бер зур көн бит инде. Гынахларны кичә торган хаҗилар булсалар, ул көндә Гарафат тауында булалар. Менә шул көнне инде кояш байыганнан соң, безнең бит ай календары буенча көн башына кояш байыгач, һәм менә кояш байыгач безнең инде 10-нчы Зөлхиҗҗә көне, гает көне җитә. Ул көнне әлбәттә күпләребез инде ирләребез үзләренең иң матур күлмәкләрен, киемнәрен киеп, хушбуйлар белән тәкбирләр әйтеп, мәчетләргә юнәләбез. Һәм анда менә без гает намазын безнең мәчетләрдә әлхәмдүлилләh иртәнге намазга ла киләләр. Иртәнге намаз укканнан соң без бераз Коръән укыйбыз, дугалар кылабыз, аннан соң вәгазь сөйлибез, аннан соң менә сәгать аннан соң
вәгазьдән соң һәм Коръән укганнан соң безнең Корбан гаетенә багышланган намаз була. Соңыннан без инде бер-беребез белән күрешеп, сәламләшеп, Корбан чалырга юнәләбез. Кемнәрдер үзләренең авылларына кайталар, кемнәрнең шушында Казанда ук кайбер мәчетләрдә үзләренең чалдылар Корбаннарын. Шуңа күрә бу бәйрәм беренче мәчеттә башлана, аннан соң инде ул дәвам итә йортларыбызда. Безнең хәләҗефетләребез бу көндә менә пәрәмәчләр пешерәгә куштыгыз әле. Сюжеттагы менә шундый пәрәмәч булса безгә бик күңелле була инде. Без тизрәк кайтып җитәбез мәчеттән пәрәмәч суынмасын дип. Менә кайтканда тәкбирләр әйтеп кайтсак, бигрәк тә менә безгә ошый үзләренең балаларын, аныкларын алып киләләр. Берничә буын кеше утыра мәчеттә, менә балалар шушы үзләренең әтиләреннән, дәвәтиләреннән бу елларны күреп үссәләр, тәрбияләнсәләр, алар инде безнең дәвамчылар булалар, безнең тормышыбызны, безнең гырыф-гадәтләребезне дәвам итүче балалар, аныклар булып тәрбияләнәләр. Шуңа күрә менә аннан соң өйдә бераз пәрәмәч белән, кыймак белән чәй эчкәннән соң менә бу чалган Корбан итләрен дә туганнарга өләшү бик күңелле йола. Менә шул туганнарга алдан әйтеп куярга кирәк, алар да бераз чәй куеп әзерләнәләр инде. Анда да чәй була, шуңа күрә бөтен җирдә ул көнне чәй эчү, дуслашу, туганнашу һәм бигрәк тә менә кай вакытта әгәр дә туганнар белән ара өзелгән булса, алар белән якынаю якын булыр иде. Бер форсатта шулай бит. Шул бер форсаттан кулланып, гаит белән, ит белән килеп, гафу итү дә бик яхшы йола булып санала. Чөнки Аллаһ Тәала гафу иткән кешене һәм кичергән кешене яратам диде. Без дә бер-беребезне кичерешик, онытыйк, үзебезнең элекке булган хаталарыбызны, үпкәләребезне. Чөнки үпкә белән яшәү ул кешенең үзенә дә файдага түгел. Хәтта үпкә белән яшәү ул кешенең физиологик халәтенә дә тәэсир итә. Авырый да башлый кеше. Чөнки ул үпкә бер кая чыкмый, кешене эчтән кимерә. Әмма булай итеп ачык йөз белән күңелле рәвештә бүләкләр биришеп, гафу итү бу көннең дә гаит көннең бер йыласы. Кайбер җирләрдә, бигрәк тә менә безнең якларда да, Казан шәһәрендә дә икенче һәм өченче көннәрендә зиратларга бару йылалары бар. Андагы булган әрвахларга да дуа кылып кайту өчен ки безнең бит әйтүебез бар. Үлгәннәрнең каберен бил дигән, исәннәрнең хәлен бел. Менә исәннәрнең хәлен белгәннән соң мәйетләргә дә дуа кылып кайтсак, бу гаит көннәрендә хәерле йола һәм гамәл булып санала инде ул. Шуңа күрә бу көннәрне дуаларда үткәрсәк, чөнки әле бу көннәрдә безнең тәшрик көннәре була. Ул көннәрдә безнең дуалар кабул була. Хата кимчелекләрдән, ниндидер яман гамәлләрдән үзеңне сакласаң, хәерле булып санала бу көннәрдә. Гомумән бәйрәм йөзендә үткәрсәк, хәерле булыр иде. Әйтеп киттегез бит әле менә мөселманнар бер-берләренә бүләкләр биришә дип. Нинди бүләкләр бирү хәерле? Бүләк бирү һәрбер кешенең менә үзенең йөрәгеннән чыккан. Менә без бит инде кайбер башка бәйрәмнәрдә бүләк өләшәбез. Шуның кебек бу көннәрдә дә. Һәм мин әйтер идем, менә балаларга бүләк бирсәк, алар бу гаетне исләрендә калдыралар. Шуңа күрә без әгәр дә бигрәк тә балаларның күңелен күрсәк, хәзер менә мин күрәм, Корбан гаетенә төрле бүләкләр дә чыгаралар безнең эшмәкәрләр, сәүдәгәрләр һәм алар яраткан уенчыклар. Хәтта бала күптән көткән, әйтик, велосипед, әтисе алып кайтып биргән аңа Корбан гаетендә. Ул баланың 80 яшенә кадәр исендә калачак. 10 яшендәге велосипед Корбан аенда, Корбан гаетенә әти алып кайтты дип, ул аны гомер буе үзенең аныкларына сөйләячәк. Һәм ул аның шушы йола булып күңелендә кала. Хәләҗефләрегезне онытмагыз. Хәтта чәчәк 8 мартка гына түгел, менә
гаеттән кайтканда перемеш пешергән, кыймак пешергән, сине инде менә 20-30 ел яратып яшәгән, җиңен гел сызганып кухняда сине хөрмәткән хәлә җефетеңә дә бер матур чәчәк алып кайтсаң, аның да күңеле була. Шуңа күрә күңелләрегезне күтәрегез. Теләгән бүләкләр белән һәм бигрәк тә иң зур бүләк ул матур сүз. Йомшак сүз, ягымлы сүз. Кайвакытта бер сүз кешенең күңеленә җитә, аның йөрәген йомшартырга, күп кенә хаталарны онытырга, авырлыкларны кичерергә. Шуңа күрә йомшак сүздән башлап бүләкләрләшәксәгез, балаларыгызга, хәлә җефетегезгә, туганнарга, менә бу минемчә бик матур йола булып калачак балаларын да, анакларын да күңелләрендә. Тагын шундый мәгълүмат сезнең игътибарыгызга җиткезәсем килә. Статистикага күз салсак, бүгенге көндә дин тотучылар, шулай ук мәчеткә йөрүчеләр саны чагыштырмача аз. Ничек уйлыйсыз, сәбәпләре нидә икән һәм ничек итеп халыкны җәлеп итәргә? Әлбәттә, тормыш бераз үзенең эшен эшли. Кеше бүген тормышка күбрәк мөкиббән киткән заман. Әйтергә кирәк, безнең бүген бигрәк тә йөрәкләргә акча, мал, байлык, тормыш итү. Әле минем вакытым юк. Әле минем балалар үстерәсем бар. Әле менә кияүгә бирмәгән, иләндермәгән, әле йорт салмаган. Менә шушындый уй белән, хыял белән, максат белән яшәгән бер дәврдә вакыт шуның кадәр тиз үтә һәм намаз укырга да, мәчетне дә оныта башлыйбыз. Шуңа күрә Расулыбыз безгә өйрәтте, дөнья белән ахиратны яртыга бүлеп яшәргә кирәк. Ул әйтте, 1000 ел яшим дип дөньяда яшә диде. Ягъни бер дә синең дөньяңа теге ялкаулык белән мин хәзер инде намаз укыйм дип, бер нәрсә эшләмим дип яшәй ярамый, 1000 ел яшим дип. Әмма иртәгә Аллаһ каршына барып басырга мин мөмкин дип, бүген шуңа әзер булды. Ул бит дин дөньяга берничек тә зыян китерми. Намаз укыган кешенең сәүдәсендә бернинди зыян булмый, киресенчә, әле Аллаһ Тәгалә аның сәүдәсен тагын да күтәрер, тагын да байытыр. Күп кенә ялгыш юлларга, хәмергә акча чыкмый башлый, тәмәкеләргә акча чыкмый башлый, җаннар тынычлана, гаиләдә гауга бетә, баланың күз яшьләре, аерылган гаиләләр кими. Менә бу динле булуның дивидендлары, аның файдасы шуның кадәр тормышта зур урын алып тора. Әгәр дә без шушы мәгълүматларны аңлап белсәк, кеше шушы дин юлына әкренләп кузгалыр иде һәм борылыр иде. Кешегә кирәк менә сезнең сорауга җавап изеннән динебезнең гүзәл ягын матур иттереп күрсәтә белергә кирәк. Негатив якларны күрәбез, ишетәбез, беләбез, әмма аның гүзәллекләре бик күп. Син динле булсаң, син намазлы булсаң, тормышыңа нинди яхшы үзгәрешләр керә, син нинди кешегә әйләнәсең, һәм гаиләң, балаларың, оныкларың каршында син дәрәҗәле, һәм синең дөньяда да хәерле урының изең калачак, һәм Аллаһ каршына күчкәч тә син җәннәт әһлеләреннән буласың дигән мәгълүмат, гыйлем кайвакытта җитмәү сәбәпле дә шушы эшләр башкарылмыйча кала инде безнең. Менә сез үзегез чыннан да халык белән актив эшлисез дип әйтер идем. Сезнең хәтта Инстаграмда үз аккаунтыгыз да бар, һәм белүемчә сезгә халык бик еш яза. Гадәттә халыкны нинди сораулар борчый? Менә мин соңгы вакытта үткәрәм шундый сорау-җавап сәхифәсе бар. Менә анда минем 500, 800 сорау килә. Әлбәттә мин аларга җавап бирә алмыйм. Көне-төне утырсам да, атналар буе утырсам да җавап биреп бетерә алмыйм.
иң күп килгән сорау гаилә проблемасы. Менә иң күп сорау. Ул менә яртысыннан күбесен тәшкил итә төрле форматта. Берәрсенең ире белән, берсенең хатыны белән, берсе аңлашылмыйлар, талакка җиткәннәр, эш мәртәбә талак иткән, кире кайтасы килә һәм башка. Һәм менә мин эзләнәм, хәтта безнең күп кенә, хәтта интернет челтәрендә дә, мин инде хәзерге китаплар турында сүз дә алып бармыйм. Бу мәсьәләне яктырткан һәм ниндидер менә чынлап торып киңәш бирә торган аккаунтларда ниндидер фикерле сүзләр дә бик әз бүген көндә очрый. Хәтта бу сораулар арасында шундыйлар бик күп, ничек иттереп үз кешеңне табырга, ничек иттереп алданмаска, нәрсә ул матур, бәхетле гаилә, менә шуларның да күз аллауларын аларга, яшьләргә, менә аларга бүген 20, 22, 23 яшь, алар чынлап торып күрәләр тирә-яктагы тискәре күренешләрне гаиләдә, һәм алар аннан ерагайып бәхетле буласлары килә. Менә без инде бергәләп аларга шушы сорауларына җаваплар эзлибез. Миңа калса шулай да, нәкъ менә дин юлы белән җавап эзләүләре үзенә бер күрә шатлыклы да. Килешәсезме? Алар бит безгә, миңа шәхсән сорау бирәләр. Алар диннән эзлиләр. Әлбәттә, инде без аларга дини яктан да һәм психологик яктан да җавап бирәбез, тырышабыз. Аларның һәм сезнең менә сорауларыгыз белән без дә үсәбез. Ул бит сорау кешене тагын да эзләндерә, укыйбыз, тагын да карыйбыз, ничек иттереп бу сорауларга җавап бирергә. Шуңа күрә сорау бирүчеләргә дә, сезгә дә, барыгызга да мин чын күңелемнән рәхмәт әйтер идем. Рамил хәзрәт, менә ни кызганыч, тапшыруыбыз инде үзенең ахырына да якынлашып килә. Сезгә шундый матур, кызыклы, эчтәлекле әңгәмә өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм бәйрәм уңаеннан сезнең теләк, нәсихәтегезне дә ишетеп үтәсебез килә. Мин һәммәгезгә дә бәйрәмнәрегез мөбарәк булуын, гаиләләрегез нык, бәхетле, сау сәламәт балалар, аныклар үстереп, аларның рәхәтен, шатлыкларын, аларның елмаюларын күреп яшәгез. Әти әйләрегезне һәр вакытта хөрмәт итегез. Алгайган, ак яулык бәйләгән, чәчләрендә шал чәчләре булган дәвәтиләрегезне, дәү әйләрегезне кытлагыз. Бу көндә дуалар кылыйк. Тормышыбыз, илебез, җөмһүриятебез имин булсын. Сугышлардан, афәтләрдән, авыру сырхаулардан барыбызны да Аллаһ Тәала имин итсен иде. Исән сау булыгыз. Матур теләкләрегез өчен сезгә тагын бер каз зур рәхмәт. Киләчәктә дә шундый матур очрашулар насыйп булсын иде. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булышам. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын.